Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Иң беренче Аллаһы Тәгаләне мактарга кирәк, зурларга, данларга. Безгә элхамдулилlah менә шундый зур фазилат, мөмкинчелек бирде. Без шушы изге җирләргә килеп, шундый улуг гыйбадәтне кылырга безгә ярдәм итте. Элхамдулилlah, ничек хадистә килде, менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям кем Рамазан аенда гомрә кыла икән, ул минем белән хаҗ кылган кебек әҗер савап ала диде. Элхамдулилlah, менә без аны кылдык. Хәзер инде өмет итәбез Аллаһ субхана ва тааладан шушы әҗерне Аллаһ Тәгалә безгә бирсә дип, кыямәт көндә шушы әҗерләрне күреп шатланышырга язсын иде инде, һәм бер сәбәп булсын иде безне җәннәткә керергә. Һәм менә монда бит инде без килдек бер олуг ният белән, ул да булса гыйбадәт кылу. Шулай бит? Безнең тормышыбызның да максаты Аллаһка табыну, буйсыну. Әмма монда бик мөһим бер мәсьәлә бар. Менә нинди генә гыйбадәт алма, без аны белергә тиешбез. Шуңа күрә менә дәресне дә шушы темадан башлыйсы килде. Без аны автобуста булганда, Мәдинәдә әзрәк кенә әйтеп алган идек инде. Әмма тагын да әле менә хадисләр, аятлар китереп инде, мисаллар китереп тагын да ассызыклыйсы килә шушы теманы. Чөнки менә ул проблема һәрберебездә бар. Ул безнең сүзләрдә дә, гамәлләрдә дә чагылыш таба. Кайбер кеше инде ул бигрәк тә каты күренә аның сүзләрендә, әмма үзебездә дә туа ул. Әмма бу ширдән арынмыйча берничек тә җәннәтле булып, берничек тә гамәл гыйбадәтләребезне кабул иттереп булмый. Әмма аны төзәтү бер яктан караганда җиңел, икенче яктан бик авыр. Чөнки безнең тормыш шулай корылган, biz һәрбер нәрсәне менә күрсәтеп эшлибез. Һәм гомумән безнең бөтен нәрсә шушы нәрсәгә корылган. Бөтен нәрсәне күрсәтергә, сөйләргә кирәк. Ул да булса нинди мөһим әйбер, ул ихласлык, искренность русча әйтсәк инде. Менә бүгенге көндә безнең ихласлыгыбызда бик зур проблемалар бар. Бик зур. Ул күренә. Чөнки менә нинди генә гамәл эшли башламасын, безнең аны сөйлисебез килә, күрсәтәсебез килә, мактанасыбыз килә. Без әле үтәчәкбез. Кайчыракта сөйләргә, күрсәтергә ярый гамәлләрне. Без аны әле сөйләп китәчәкбез. Әмма асылда менә гамәлебез кабул булсын өчен, ул ураза булсынмы, ул шушы гомрә булсынмы, садака бирү булсынмы, намаз уку булсынмы, закат бирү булсынмы, нинди генә гамәл булмасын, менә гамәл гыйбадәт безнең кабул булуының ике шарты бар. Шуңа күрә менә шушы шартка туры килсә генә безнең изгелекләребез, игелекле гамәлләребез кабул була. Менә беренчесе инде ул нәрсә ихласлык, искренность. Кем өчен без шушы гамәлне эшлибез? Чөнки гамәлне эшләп була төрле сәбәпләр өчен. Кеше арасында мактаныр өчен, ниндидер дәрәҗә алыр өчен, ниндидер керем өчен, отыш өчен. Яки мин 10 тапкыр гомрәдә булдым, 5 тапкыр хаҗда булдым, ди кеше арасында үзеңә ниндидер хаҗи исеме алыр өчен дә эшләп була. Күп акча тотып инде мин шундый юмарт дигән исемгә лаек булу өчен дә эшләп була шушы садака бирү гамәлләрен. Һәм була кем өчен генә эшләп? Аллаһ Тәгалә өчен генә эшләп. Һәм менә шушы Аллаһ өчен генә эшләгәндә безнең гамәлләребез кабул була һәм дөрес була. Чөнки ихласлык ул барлык кимчелектән дә, җитешсезлектән дә арынылган гамәл. Ягъни Аллаһ өчен. Нинди кәләм бу җитешсезлеккә, кимчелекләргә? Әгәр дә син намаз укыйсыңмы, да садака бирәсеңме, хаҗ кыласыңмы, нинди җитешсезлек, кимчелек булырга мөмкин? Әгәр дә бүтисең икән син менә кеше мине күрсен, кеше мине мактасын, кеше мине анда данласын, бүтән кешеләр арасында исемемне күтәрсен дигән шушындый ният белән эшлисең икән, бу вакытта инде Аллаһ субхана ва тааля синең гамәлеңне кабул итми. Менә
Peygamber sallallahu da aytdı bit innal akhwatha ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar dedi. Qalu ya Rasulullah ve ma ash-shirkul asghar dedi. Qal ar-riya dedi. Peygamber sallallahu aytdı sizning için de en qorqqanim dedi ul kişi şirk dedi. Ham sahabalar soradılar. Ey Allah'ın elçisi, нәрсә соң ул кеше ширк? Ул айтты рия ди. Ягъни рия эшеңне башкаларга күрсәтеп эшләү. Ягъни син эшләмисең Аллаһ өчен, ә эшлисең кеше өчен. Садака бирдең, кеше шушы садаканы күреп сине мактасын өчен. Син гомрәгә хаҗга килдең, нәрсә өчен? Кеше әйтсен өчен. Ул гел хаҗга йөри, гел гомрәгә йөри дип. Калганнар арасында дан казаныр өчен мәчеткә йөрисең, әйтсен, бу кеше, о, машалла, гел мәчеткә йөрергә тырыша. Сине теләк бар шундый, син көтәсең кешеләрдән шул сүзне. Берәр изгелек кылып куйдың икән, син көтәсең алардан мактау. Бер галим әйткән бит, шундый матур сүзләр ихласлык турында. Каян белеп була ихласлыкны ди. Нәрсә дигән? Әгәр дә гамәл кылгач ди, бер изгелек кылгач кешеләрдән мактау сүзен көтмисең икән ди. Һәм шушы изгелек кылганнан соң да тәнкыйть сүзе ишетеп, шушы изгелек кылудан туктамыйсың икән ди, димәк син ихлас ди. Үзебезгә сорау бирик. Менә безнең бит кайбер вакыт киресенчә була. Бер игелекле, хәерле гамәл кылып куйдык икән, без көтәбез, кайчан мактар икән, кайчан әйтер икән, ох, шәп булды бу, молодец, булдырдың син мине дип. Көтәбез, нәфис шундый ул. Һәм берәр изгелек кыласың, тәнкыйть сүзе ишетәсең. Ну, нәрсә син җөрисең инде шулай һаман анда тәеңә ярдәм итеп, моны эшләп, үзеңне күрсәтәсең килә шулай синең. Һәм син шушы тәнкыйть сүзен ишеткәч, шушы кешенең сүзенә игътибар итеп, шушы изгелек кылудан туктыйсың. Димәк, проблема булган ихласлыкта. Кеше өчен эшләгәнбез. Әгәр дә без ихластан нинди генә гамәлне эшлибез икән Аллаһ өчен, без кеше сүзенә игътибар итмибез. Без мактау сүзендә көтмибез, чөнки без эшлибез кеше сүзе түгел, Аллаһтан әҗер, савап өмет итеп. Тәнкыйть сүзе килде икән, безгә кирәкми ул кешене тәнкыйтьләүе дә, мактавы да, чөнки без эшлибез Аллаһ өчен. Әгәр дә ихластан эшләдем икән, кешеләр риза булмаса да, шушы ярдәм иткән өчен, шушы гамәл кылган өчен Аллаһ субханаһу ва тааля аның әҗерен бирәчәк. Һәм нәрсә диде? Аллаһ субханаһу ва тааля ди, кыямәт көнендә ди, шушы кешеләргә ди әйтәчәк ди. Кем кешеләр өчен эшләде берәр гамәлне, кыямәт көндә аларга әйтәчәк ди. Менә кем өчен эшләдегез ди? Барыгыз сез шуларга ди. Чөнки әгәр дә без Аллаһ өчен эшләмәдек икән, берәр намазны, мәсәлән, гыйлем алуны, о, машалла, күп укый ул кардәшебез, күп ятлады ул, күп белә ул дип, менә шуны көтәбез икән, шушы кешенең мактавын, хуплавын Аллаһ Тәгалә әйтәчәк. Син гыйлем алдың анда, син садака бирдең, син намаз укыдың, шушы кешенең мактавын өмет итеп, шушы кешедән сүз өмет итеп, бар шуңа ди. Нишләтә алыр ул сиңа? Савапны аннан ал. Бу безнең Муснад Имам Ахмад җыентында килә торган хәсән дәрәҗәсендәге хәдис булып тора. Без таба алырбыз шушы кешедән ярдәм. Чөнки кыямәт көнендә шунхатлык дәһшәтле куркыныч көн булачак, әле туган сабый баланың да чәчләре агарачак. Шушы сабый баланы анасы ташлап качачак. Чөнки ул нәфси үзенең нәфсен кайгыртачак. Шундый дәһшәтле куркыныч көн булачак. Һәм шунда бер өмет бар, безгә җәннәткә керергә, Аллаһның рәхмәтенә ирешергә шушы ихластан кылган гамәлләребез. Һәм менә бу ихласлыкны бездә тәрбияләргә ярдәм итә шушы ураза. Менә бу Рамазан айы, ул бик зур мөмкинчелек булып тора, шушы үзебездә, гамәлләребездә ихласлыкны тудыру. Галимнәр әйтте,
Ас-сияму лейса фихи рия ди. Уразада рия юк диделәр. Әмма икенче бер төр галимнәр әйтте, гамәл буларак, как деяние инде, как дело, аңа рия керә алмый диделәр. Чөнки бер кеше дә белми, шулай бит инде, менә без уразадамы юкмы? Намазны менә укыдык икән, ул гамәл күренә безнең. Садака бирде икән, ул акча бирү күренә. Хаж гомрә кылдык икән, ул гамәлебез күренә. Шулай бит. Без хакыйкатьтә шынлап торып уразадамы, юкмы? Аны без бербез дә белми. Чөнки бүлмәгә кирип анда, өйгә кирип шыпырт кына ашап була. Кеше күрмәгәндә. Шулай бит. Хакыйкатьтә кеше уразадамы, юкмы? Аны бер Аллаһ кына белә. Әмма нәрсә диделәр, галимнәр? Әмма сүзгә рия керә ала ди. Әгәр дә мин уразада, мин күп итеп ураза тотам, мин инде анда 10 ел туташтан инде Рамазан айын тотам дип кеше мактана икән, шушы сүзебезгә рия керә ала диде. Әмма гамәл буларак керә алмый диде. Һәм менә ничек соң ураза тоту безгә шушы ихласлыкны булдырырга ярдәм итә. Чөнки кеше үзен тәрбияли ураза тоткан вакытта ничек итеп хәләл булган, рөхсәт ителгән гамәлләрдән тыеп Аллаһ мине күрә дип. Шул сәбәпле мин тыелам. Хәләл булган ризыктан да, хәләл булган судан да, рөхсәт ителгән кайбер буш сүзләрдән дә, һәм инде уразабызны савабын киментә торган, уразабызга кимчелек китерә торган буш сүзләрдән, гайбәт сүзләрдән, начар сүзләрдән, кеше белән талашудан. Чөнки шушы сүз сөйли башлыйбыз икән, тукта, Аллаһ күрә бит, уразабызга зыян килә бит, туктап калабыз. Ураза тәрбияли, өйрәтә, дөрес итеп куллана белсәк уразаны, бездә шушы ихласлыкны тудырырга. Әгәр дә без инде хәләл әйбердән дә тыелырга күнегәбез икән ай буе, безгә җиңелрәк бит инде харам бузык гамәлләрдән тыелырга. Һәм ураза тотканда сизгәнбездер, баш фикерләү яхшырак эшли, шулай бит. Чөнки ашказаны буш, безнең инде кан башка менә, баш әйбәтләп эшли, ашказаны китми, аның теге мәшгуль түгел, ризык эшкәртү белән, һәм баш яхшырак фикерли. Сизгәнегез бардыр, менә күбрәк уйланабыз без. Ахират турында, әмәлләр турында, Кур'ан укыйбыз, фикерлибез, шулай бит, аятлар турында нәрсә әйтә икән дип тәрҗемәләрен укыйбыз. Һәм шушы Рамазан аенда без үзебез фикерлибез, ничек итеп? Тукта, менә минем гамәлләрем ихласмы икән? Кем өчен эшлим икән дип. Көнне берничә тапкыр сорау бирәбез. Бер гамәл эшләп куйдык та, монда мәсәлән, су өләштек ди, садака итеп, монда хөрмә өләштек ди, монда кемгәдер китап алып бирдек ди, монда берәрне вагаз кылдык ди, һәм уйлыйбыз. Менә шушындый изге җирдә, мүбарәк айда бу гамәлне кем өчен эшләдем? Шушы кешеләр күреп мине мактасыннар өчен эшләдем, яки чынлап торып, Аллаһ Тәгалә әҗир савап бирсен әле дип, Раббым өчен эшләдемме дип сорау бирәбез үзебезгә. Уразадан тыш мондый сораулар, мондый фикерләр бик сирәк керә, шулай бит. Чөнки анда ашыйбыз, эчәбез, теге ашказаны мәшгуль, шушы ризыкны эшкәртү белән бөтен кан, бөтен көч шунда китә. Кеше әзрәк гафиллектә. Әмма Рамазан аенда кеше бәрбер чистарына. Бәрбер әз булса да гафиллектән арына. Һәм менә бу ураза, әгәр дә без дөрес итеп куллана белсәк, безгә бик каты ярдәм итә шушы ихласлыкны бездә булдырырга. Һәм менә тагын бер искә төшереп китәсем килә, шушы ихласлык нинди генә гамәлне булмасын, кабул булуга төп шарт булып тора. Чөнки менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля Бәйнә сүрәсендә дә әйтә, 5-нче аятта: "Ва ма умиру илля лиябудуллаһ мухлисина лаһуд-дин" ди. Аллаһ әмер итте ди сезгә ди, нишләргә ди? Үзенә ихластан гына
ибадәт кылырга һәм аның динендә эшкерсез булырга. Ягъни безнең динебездә бар нәрсә кырылган шушы ихласлыкка. Аллаһ өчен эшләү, кеше өчен түгел. Кызганыч, безнең бөтен нәрсә кеше өчен эшләнде. Хәтта менә берәр кешене теге вагазлаганда да, берәр нәрсә ниткәндә дә без тырышабыз, теге матурырак анда сөйләргә, матуррак аңлатырга, шулаймы, кеше менә мактасын, кара, ничек яхшы аңлата, ничек яхшы күрсәтә дип, хәтта шунда да. Садака биргәндә дә без өмет итәбез, кеше мактасын, ул син бик юмарт кеше, күп нитәсен, сарыф итәсен дип, гел күңел өмет итә шушындай мактау. Гел өмет итәбез кешедән, Аллаһтан түгел. Күбебездә бар бу шир. Әмма моннан даваланырга кирәк. Менә шушы аятны истә тотып, Аллаһ әмер итте сезгә ихластан гыйбадат кылырга, ишкерсез булырга аның динендә. Нәрсәдә? Зумар сурәсе 11-нче аятында "Кул инни умирту ан а'будуллаһ мухлисина лахуд-дин" ди. Әйтти. Кул ди, әйтергә куша Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Инни умирту, мин ди дөрестлектә әмер иттем ди. Нәрсәдә? Ан а'будуллаһ мухлисан лахуд-дин. Раббыбызга динендә ихлас гыйбадат кылырга әмер ителде. Без Аллаһ Тәгалә каршында җавап тотачакбыз. Кем өчен эшләдек бу гамәлне? Һәрбер гамәл ниндидер булса ният белән эшләнелә. Монда да килдек без. Кемдер килде чисто туризм өчен. Карарга, анда блог өчен контент тутырырга, шулаймы? Мактанырга менә мин шунда. Кемдер чисто туризм өчен килде. Аның нияте ял итү, карау, анда әзрәк кенә, кемдер Дубайга бара, Төркиягә бара, кемдер монда Мәккәгә килә бит инде. Кемдер килде просто, акча бар, лишний кая куярга белмәйдә, барып кайтыйм. Акча югалмасын. Ә кемдер килде шунлап торып Аллаһка якынайырга. Шунлап торып фикерләп, каралай, Рамазан айы. Гыйбадат кылына торган ай. Әҗр савап эшләнә торган ай. Аллаһка якыная торган ай. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи белән хаҗ кылган әҗергә лаек булып була. Күпме таваф кылып була. Бер намаз өчен 100,000 савапка лаек була алам дип фикерләп Аллаһка якынаер өчен килгән. Менә нинди генә эшне алмый, бәрбер күңелдә нәрсәдер бар, ниндидер максат бар. Аллаһка якынаюма, кеше арасында дан казанума, ниндидер кемдер сәүдә өчен килә анда, сату алу өчен. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Бухари һәм Муслим җимтында килә торган хадистә, "Иннамал а'малу бинниятти ва иннама ликулли имрин ма нава." Дөрестлектә һәрбер эш нияткә бәяләнә ди. Һәм кеше нәрсә ниятләде ди, шуны алачак ди. Ниятләде икән савап алырга ихластан, алачак без. Ниятләде икән туризм, Аллаһ Тәгалә бирәчәк, матурлыкларын күрсәтәчәк. Ниятләде икән сәүдә, Аллаһ Тәгалә бирә сәүдәсендә. Әмма ахыр ширатта кыямәт көнендә отышта булачак, уңышта булачак. Успех кемдә генә, кем менә чынлап торып Раббысы өчен эшләгән. Ә уңышсызлыкта булачак бүтән төрле ният белән кылган кешеләр. Чөнки Пәйгамбәр Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кутси хадистә әйтте, Муслим җимтында килә торган хадистә, "Якулу Аллаһ Тәгалә ана агни шурака мин аш-ширк." Сез гыйбадат кыла торган иләһләрдән ширк кыла торган, әйме? Менә шушы кемнәрдер өчен эшли торган, путлар өчен, кешеләр өчен мин иң бай ди. Һәм мен амил амалан, кемдә бер гамәл эшләде икән ди, ашрака ма'i ди, минем белән тиңдәш куеп ди, минем белән бер рәттән куеп ди. Ягъни Аллаһ өчен дә эшли, кеше өчен дә эшли, башка төрле ниятләр белән дә эшли. Тарак фиһи гайри тарактуху ва ширкух. Мин аны да калдырачакмын ди. Аның гамәлен дә калдырачакмын ди, үзен дә калдырачакмын ди.
Һәм Аллаһ Субханаһу Куръанда әйтә, кемдә башка нәрсәгә гыйбадәт кыла икән ди, чөнки бу кемдер өчен, кеше өчен эшләүме, бүтән төрле ният белән эшләүме, моны галимнәр кеше ширккә кертә. Ягъни син гамәлне кыласың Аллаһ өчен түгел, нидер пут өчен, нидер кеше өчен. Һәм Аллаһ Субханаһу Куръанда нәрсә ди? Кем ди? Тиңдәшлек кылды икән ди, ягъни ихлас булмады икән ди. Бүтән нәрсәгә табынды икән, бүтән ният белән ибадат кылды икән ди, мин аның гамәлен юкка чыгарам ди. Әгәр дә без, мәсәлән, шушында килдек икән, шушы изге җирләргә, кеше өчен, кеше мактасын өчен, кешегә үзебезне күрсәтер өчен, анда мактаныр өчен, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу гамәлегезне юкка чыгарам ди. Кеше садака бирде икән, юмарт дип әйтсеннәр әле, мине мактасыннар ди. Шушы гамәлне Аллаһ та юкка чыгара. Бу бик куркыныч. Һәм галимнәр әйттеләр, менә ничек сон шушы ихласлыкны үзебездә булдырырга, ничек сон даваланырга. Беренче сәбәбе инде әйттек, шушы уразада үзебезне тәрбияләү, уйлап, фикерләп. Аллаһ Тәгалә күрә дип. Икенчесе, инанырга кирәк, адәм баласы хакыйкатьтә ул күрсә дә, мактаса да бернинди файда китерә алмый. Чөнки адәм баласы ул үзе мискин. Ул үзе мохтаҗ нәрсәгәдер булса. Һәм аның мохтаҗлыгы тагын да артачак кыямәт көнендә. Менә без кем өчен эшлибез икән? Гадәттә күп эш эшләнә кеше өчен. Мактану өчен, кешенең бездән берәнен яхшы сүз ишетү өчен. Белергә кирәк, кыямәт көнендә адәм баласы ул сиңа түгел, үзенә ярдәм итә алмаячак. Шуңа күрә ни файда кеше өчен эшләргә гамәлне? Әгәр дә шуңа инанабыз икән, кайбер вакытта әйтәләр, хәзрәт, менә чынлап торып әйтәм ди, кыш көнендә инде кар керим ди. Һәм карыйм ди, кеше юк микән, мине күрмиләр микән, инде молодец, мәчеткә булыша карың. Менә шундый фикерләр керә ди. Ничек аранырга икән ди? Ихластан эшлисем килә, но бәрәбер шундый фикер керә ди. Кырыйга карыйм ди, кеше юк микән ди. Өмет итәм ди, кеше мактар ди. Кара, мәчеткә гел булыша карларын кереп тора ди. Менә безгә нитергә кирәк? Менә бу күргән кеше ул бит бер нәрсә бирми безгә. Савап та бирми ул. Кыямәт көндә ярдәм дә итә алмаячак ул безгә. Аллаһ ул бирәчәк. Әгәр дә без менә шуны башыбызга кертә алсак, Аллаһ безгә рәхмәтенә ирешеп, ул бездән риза булса, шушындай изгелекләр кылган өчен, ул бит безне җәннәткә кертә, бу дөньяда яхшы тормышта яшәтәчәк дигән фикер кертә алсак, biz бик көчле адым атлаган булабыз шушы ихласлыкны калбыбызда булдырырга. Һәм икенчесе, галимнәр әйтәләр, кешенең менә яшерен гыйбадәте булырга тиеш ди. Шушы ихласлыкны үзендә булдырыр өчен. Хатыны да, яки ире дә, балалары да беркем белмәгән яшерен гыйбадәте булырга тиеш ди. Шушы ихласлыкны булдырыр өчен. Яшерен садака мәсәлән, хатынына да әйтмәй, баласына да әйтмәй, беркемне әйтмәй, шыпырт кына кемгәдер ярдәм итә. Һәм кешегә дә әйтә, беркемгә әйтә күрмәди. Мин биргәнне. Яки гомумән ул кешегә дә күрсәтмичә бирә. Мәсәлән, бер галим турында әйтәләр бит. Галимнең исемен оныттым инде. Бер галим бер мискин гаиләгә ярдәм итә торган булган. Атна сайын шул продуктовый набор китереп куя торган булган. Иртә белән иртәнге намазга чыгалар ди. Ишек төпләрендә продуктовый набор. Азык-төлек кирәк-яраклары тора икән инде. Көн сайын, ялгыш атна сайын. Һәм
ничә ел диделәр соңна ялгышырга мөмкин. Бик күп ел инде, әллә 50 ел ди шунда инде. Күп вакытны әйттеләр. Менә шул ансы мөһим түгел ничә ел булганы. Шунда озак еллар буе шушы гаилә белмәгән кем аларга ярдәм итә. Һәм алар яшәгән районда шушы бер галим үлеп киткән. Хәзрәт галим шушы үлгәннән соң бер атна үтә, 2 атна үтә, 3 атна үтә, ай үтә. Тик кешеләрнең каршында азык-төлек, теге продуктовый набор юкка чыккан, килми башлаган. Шундан соң гына белгәннәр, шушы галим бу гаиләгә ничә ел бу ярдәм итеп торганы. Шунда без булдыра алабыз икән, хәтта бирүче кешегә дә, менә кемгәдер ярдәм итәбез икән, хәтта тырышырга кирәк, аңа да белдертмичә, нишләргә? Анда садакама, башка изгилекме кылырга. Чөнки беләбез бит, менә Бухари җыентыгында килгән торган хадис бар. 7 төр кеше кыямәт көне бернинди шәүлә дә, бернинди кондиционер да, бернинди салкын базлар да булмаган җирдә, нимә кыямәт көне бит инде бик каты эссесе булачак. Шулай бит, кояш шуның хәтле кешегә якынаячак, кеше шуның хәтле тирләп үз тирендә бата башлаячак, тончыга башлаячак. Шуның хәтле эссе булачак кыямәт көнендә. Һәм бары тик Аллаһның шәүләсе булачак. Кем шушы шәүлә астына эләгә, моңа инде бернинди эсселектә комачаулый алмаячак. Ул тилмермәячәк, азапланмаячак шушы эсседән. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, 7 төр кеше шушы шәүлә астында булачак ди. Шуның берсе ди, кем ди? Уң кулы белән садака биргән кеше ди. Әйме? Шушы уң кулы белән бирә ди садака. Сул кулы белми ди. Шушы уң кулы садака биргәнен ди. Ягъни киная шундый чагыштыру кеше өчен. Уң кул бирсә бит инде ул бер әгъзадан бит инде, аларны берничек тә яшереп кала алмый. Әмма шуның хәтлек теге тонки дигәндә шундый нечкә чагыштыру менә булдыраганча хәерле шушы садаканы дигәндә ярдәмне, изгелекне яшереп эшләү. Һәм кеше шушынды яшереп эшләгән саен ул үзен тәрбияли ихластан гыйбадат кылырга, ихластан садака бирергә, ихластан игелекле, хәерле гамәлләр кылырга, кешегә күрсәтмичә. Шулай итеп күп итеп тәрбияли икән, ул килеп чыгачак барлык гамәлендә Аллаһ өчен генә эшләячәк. Менә әгәр дә без Аллаһның шәүләсе астында буласыбыз килә икән, безгә күнектерергә кирәк шушы гамәлләрне менә булдыралганча яшерен кылырга. Әйе. Менә алда әйттек бит инде яшерергә кирәк дидек. Шулай бит изгелекләрне, гамәлләрне. Әмма галимнәр бер чиракта рөхсәт итәләр. Күрсәтеп бирергә, күрсәтергә, мәсәлән, кеше акчасы бар, мөмкинчелеге бар. Әмма мәсәлән, шушы гомрәгә килмиди, хаҗга килмиди, сәламәтлеге дә бар, акчасы да бар. Ул атта ярый, менә мин хаҗда булганым, гомрәдә булганым дип хәбәр итәргә ярый, аны кызыктырыр өчен, анда шундый рәхәт, анда мусульманнар бөтенесе намаз укый, бөтенесе таваф кыла, бөтенесе ураза тота, анда бөтенесе ярдәм итә, кызыктыру өчен тегеләрне тагын да килсеннәр өчен, тагын да аларны изгелеккә этәрер өчен бу вакытта ярый диделәр галимнәр. Әмма ниятен шушы кешеләрне изгелеккә этәрү өчен ярый ди сөйләргә. Яки күрәсең, менә җирлектә, авылда, анда районда, шәһәрдә кешеләр гафиллектә. Мәсәлән, мохтаҗ гаилә барды, анда ярдәм итмиләр ди. Ярый ди сиңа күрсәтеп бирергә, менә шушы гаиләгә ярдәм иттек әле, ризык итеп бирдек әле, анда әзрәк кенә ремонтларга анда менә өйләрен булыштык әле дип. Нәрсә өчен? Калган гафиллектә булган кешеләрне дә шушыларга ярдәм итү йөзеннән этәреп җибәрер өчен ярый күрсәтергә әйтергә. Әмма һәрдаим ярамый. Менә бер күрсәтеп алдың, яшерәсең. Бер күрсәтеп сөйләп алдың, яшерәсең. Шулай вакыт белән генә кешеләрне
шушы изгелеккә этәрү өчен, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем берәр кешене мен далла аля хайр, кем берәр кешегә ди изгелеккә ди этәрде икән ди, кәмисли фаилихи ди, шушы гамәлне эшләүче кебек була ди. Әгәр дә без берәр кешегә яхшылыкка юл күрсәтеп калдырдык икән, берәр кешегә ярдәм итәргә манда шушы хаҗга, гомрәгә йөрергә чакырып өйрәтеп калдырды икән, шушы безнең киңәшле үрнәкне күреп килә икән, эшли икән, безгә дә савабы була. Менә шушындый ният белән изгелек кылырга ярый. Менә бу булды намазы гыйбадәтебезнең кабул булуының беренче шарты ихласлык. Намазда, уразада, хаҗда, садакада, туганлык җепләрен ныгытуда, күрше белән яхшы мөнәсәбәттә яшәүдә булырга тиеш Аллаһ өчен генә. Раббыбыздан савап өмет итү. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, "Мен сама Рамазана иманан ва ихтисабан" диде. Нәрсә ихтисабан? Кем ди? Аллаһка ди өмет итеп, ихластан ди, Аллаһтан менә савап өмет итеп ураза тотты икән ди. Аллаһ Тәгалә савап бирүче, ярлыклаучы дип инанып, Аллаһ Тәгалә гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi диде. Аллаһ Тәгалә аның арчы булган гынаһларын ярлыклады диде. Шушы уразада да шарт була нәрсә? Иман ва ихтисаб. Өмет итү әҗр савап. Гамәл кылганда Аллаһ Тәгаләдән өмет итәргә кирәк әҗр савапны. Кешедән түгел, мактау сүзен өмет итәргә, юк, Аллаһтан. Һәм гамәлебез кабул булсын өчен икенче шарт булып тора. Ул нәрсә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткәнчә эшләү, гыйбадәт кылу, сөннәтенә муафиq булу, динебездә булу. Чөнки менә ла илаһа илляллаһ та бит. Беренче ихласлык Аллаһ өчен генә гыйбадәт кылу булса, ашһаду ан ла илаһа илляллаһ, шаһадат кәлимәсенең беренче шарты. Икенче шарты ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ. Ни өчен? Ла илаһа илляллаһдан соң Мухаммад расулуллаһ килә. Ни өчен шаһадат биргәннән соң ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ килә? Шушы ихлас гыйбадәтне без шаһадат китерәбез. Шушы гыйбадәтне ничек итеп кылабыз? Пәйгамбәребез юлы буенча, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткәнчә. Нинди генә гамәл гыйбадәт булмасын, ул кылынырга тиеш Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткән, күрсәткән юл белән. Без укырга тиеш без намазны Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткәнчә, без уразаны тотырга тиеш без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткәнчә, без хаҗ гомра кылырга тиеш без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткәнчә, без закатны бирергә тиеш без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям күрсәткәнчә. Biz балаларны тәрбияләргә тиешбез Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям тәрбияләгәнчә. Һәм башка. Ни өчен? Чөнки Куръанны алсак, менә һәр Рамазан аенда Куръан укыйбыз. Куръан укыганда бик күп аятлар килә. Нәрсә дип? Кул әйтти ати'уллаһ ва ати'ур расул дип. Аллаһка һәм аның расулына итагать итегез, буйсыныгыз дип. Иярегез дип. Кем Аллаһны ярата ди? Нишләргә тиеш? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямгә ярарга тиеш. Шул вакытта Аллаһ аны ярата диде Аймран сүрәсендә. Кем Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямгә буйсынды ди, ул Аллаһы Тәгаләгә буйсынган була. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямның гамәлләре, сүзләре ул шулай вахи, ул шулай Аллаһ тарафыннан иңдерелгән гамәл. Ва ма янтиқу анил һава ин хуа илля вахю юха. Наҗм сүрәсенең 2-3 аятларында. Ул үзеннән бер нәрсә дә әйтми ди. Пәйгамбер үзенең нәфесеннән, теләгеннән бер нәрсә дә әйтми ди. Ул барысы без әйткән, без иңдергән вахийны гына сезгә җиткерә ди. Шуңа күрә менә без сорау бирик, нинди генә гамәл кылмасак та Пәйгамбәребез өйрәткәнчә эшлимме? Чөнки менә бүгенге көндә бик күп бар гамәлләр, кавычках әйткәндә гыйбадәтләр. Хаклыкта ул гыйбадәт микән? Нинди кеше үзе уйлап чыгарган. Пәйгамбәребез өйрәткәнчә түгел. Пәйгамбәребез кушканча түгел. Кеше үзе уйлаган. Кайберсе яхшы ният белән уйлаган. Тегендәй әсәр килә бит сәләфләребездән, теге бабаларыбыздан, галимнәребездән. Нәрсә дип? Бер кеше әйткәндә, шушындый сүрәне укысаң, сиңа шуның хәтлек күп савап була.
Шундый, анда нәрсәгә юлыгачаксың, тагын нәрсәләр дип инде. Һәм тикшерә башлаганнар бу хадисне. Син кемнән ишеттең? Мин фәләннән ишеттем. Син кемнән ишеттең? Моннан ишеттем. Һәм барып чыкканнар шушы кешегә. Син кемнән ишеттең? Бер кемнән дә ишетмәдем ди. Мин ди күрдем ди, кешеләр шушы сүрәне укымый, шушы сүрәгә гафиллек күрсәтәләр. Мин шуңа күрә кешеләрне яхшылыкка этәрер өчен ди, шундый хадис уйлап чыгардым ди. Ягъни кешенең нияте яхшы да. Әмма нәрсәгә каршы килә? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ич: "Мен кәззәбә алейя мутааммидан", кем ди белә турып ди, мин әйтмәгәнне әйтә икән ди, ягъни минем өстеннән ялганны икән ди, фәл ма'абуху финнар ди. Аның урыны ди, кая ди? Җәһәннәмдә ди. Шуңа күрә яхшы ният белән дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтмәгәнне әйтте ди, ярамый. Бик күп менә календарларда, гәзитләрдә, ниндидер китапларда языла. Шуны эшләсәң шулай, булай. Без аны укып әле ул гамәлне эшләргә ашкынырга тиеш түгел без. Чөнки ул кабул булмаячак. Әгәр дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямнан әмер булмаса, әгәр дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям аны эшләп күрсәтмәгән булса, ихлас булсаң да, Аллаһ өчен дип эшлим дип, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әмер итмәде икән, аннан үрнәк булмады икән, Аллаһ та кабул итми. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткәнчә булып та, ул кушканча булып та, әгәр дә ихласлык юк икән, Аллаһ та кабул итми. Шуңа күрә менә шушы ике шарт булганда гына гамәл гыйбадәтләребез безнең кабул булачак. Шуңа да ишетсәк, без сорыйк: Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям эшләдеме бу гамәлне? Эшләсә, кая эшләп күрсәтте? Кайсы ул китапта килә? Чөнки безнең Бухари һәм Муслим сахих хадисләр җыентыгы бар. Әгәр дә калган җыентыклар икән, анда Муснад имам Ахмад, Байхақи, анда Ибн Маҗа, анда Ибн Хиббан, анда Насаи, Тирмизи һәм башка хадис җыентыклары була икән, ул китаплар шулай өйрәнелде, аларның цепочка чылбырлары тикшерелде хадисне җиткергән. Анда инде без сорарга тиеш, без хадис галимнәре шушы хадис турында нинди хөкем әйтте? Сахих дидеме, хәсән дидеме, даиф дидеме, мауду дидеме? Менә күп мусульманнар кызганычка каршы салкын карыйлар бу гамәлгә. Менә шуны әйтергә кирәк, булай әйтергә кирәк. Асылда ул гомумән юк. Динебездә дә юк. Дүрт мазһабта да юк. Күрә менә гамәл гыйбадәтләребезне кабул булуын теләсәк, нишләргә тиеш без? Ихласлык. Иң авыры ихлас булу. Бүгенге көндә менә безгә ихласлык җитми. Сүзебездә дә ул күренә, мактанабыз без. Менә күренә, беләсезме, нишләптер? Әлхәмдүлилләһ, инде олы кешеләр безгә бик үрнәк, без яратабыз. Ислам динендә олы кешеләр ул бик зур хөрмәткә лаек. Әмма безгә яшьләргә, безгә үрнәк күрсәтүчән олы кешеләр җитми. Баралар, но сирәк. Һәм олы кешеләр менә күбесе белән сөйләшкәндә кызганычка каршы аңлап була. Алар шушы коммунистик чорда үстеләр инде, теге динсезлек чорында инде, ихласлык турында. Күбесендә менә кызганычка каршы мактану күп. Менә мин шулай әйттем, мин булай әйттем. Бөтен изгелекне сөйли, гел мактану. Яшьләрдә дә бар ул. Әмма улларда күбрәк. Менә бу кызганыч имә сак булырга кирәк, шушы күбрәк артыгын җибәреп, шушы мактану белән гамәлләребезне юкка чыгарга мөмкин без. Әйе, әгәр дә яшьләрне менә безгә чынлап торып үрнәк кирәк, әгәр дә этәрәсебез килә икән, әйтик икенче юллар белән. Безнең яшь вакытта менә авыр иде андый гамәлләр кылырга, менә сезнең чорда ул бик җиңел. Менә мин бик кызыгам эшләргә, менә сез эшләсәгез бик яхшы булыр иде дип. Менә безнең чорда авыр булса да без эшләргә тырыштык, сез дә эшләсәгез дип, менә шулайрак. Мактанып түгел, теге мин шулай әйттем, мин тегене төзәттем, мин моны ясаттым. Юкка чыгарга мөмкин бөтен гамәл. Куркыныч бит. Шуңа күрә менә игътибарлы булыйк шушы сөйләгәндә,
Әмма бәрібір менә шушындай бабаларыбыз бар үрнәк. Әлхәмдүлилләh. Менә безнең авылда да бабалар бар. Берсенә 90 яшь, берсенә 91 яшь. Бөтен авыл сөйли. Менә исерек килсә дә тәмәке тартып, уялуыннан шушы исерек тә тәмәкесен ташлый, әзрәк айныган кыяфәт китереп, шушы бабайга хөрмәт итәләр. Исемен әйтмим. Менә безнең якта шусын берничә бабай бар. Шушы ике үрнәк бабай бар. Менә алар шынлап турып үрнәк. 90 яшь булуына карамастан, сәгатьләр буе басып намаз укыйлар. Бер тапкыр зарланмыйлар. Мәчеттә зарланалар яшьләр, яки инде 50-60 яшьлекләр, анда таравихны озын укытасың, анда яки ваазны озак сөйлисең. Шушы 90 яшьлек бабай бер качан зарланган сүз ишеткән юк. Узаны укыйсың да дип көлеп шатланып кан тора. Һәм шушы ике бабайдан бер качан мактану сүз ишеткән юк. Бөтен авыл мактый, бөтен авыл әйтә, мәчет төзеттеләр, 5 вакыт намазга йөрделәр, азан айттылар. Иләргә йөреп вааз сөйләделәр, кешене менә нурга, шушы иман нурын иттеләр, бөтен авылга дуга өйрәттеләр. Шуңа күп изгелек кылган, үзләреннән бер качан мактану сүз ишеткән юк. Менә чынлап турып, менә безгә яшьләргә шушындай үрнәк бабайлар җитми. Без сүгәбез яшьләрне, яшьләр хәшәк, тәртипсез анда, олыларны хөрмәт итми. Ни өчен? Чөнки безнең менә шушы тәрбияви усул ул китаптан гына, теория гына. Бер галим белән шулай Мәдинәдә очрашкач, шулай фикер алышканда әйтә, ни өчен соң менә безнең өммәт дип бүгенге көндә шундый аксый ди. Ни өчен сахабалар шундый көчле иде ди. Иман ягыннан да, гыйлем ягыннан да, гамәл ягыннан да, чөнки аларга тере үрнәк бар иде. Тере Коръән бар иде. Алар белән хаҗ кыла торган, сәфәргә чыга торган, сәүдә кыла торган. Шуңа күрә алар шундый көчле булды. Әмма бүгенге көндә без теория, менә шушы китаптан укып кына үзебезне тәрбияләргә тырышабыз. Һәм менә уйланыйк, әгәр дә тере үрнәк була икән, бигрәк тә улы буын. Шушы дини тәрбия алган, шушы аят, хәдисләр белән яшәргә тырышкан, ихлас шундый. Ул шынап торып тәэсир итә. Менә ул 90 яшьлек бабайларны күреп, 5 вакыт намазга ничек йөриләр, 90 яшьтә ничек ураза тоталар. 90 яшь булуыннан карамастан килеп син белән киңәшләшәләр. Син шу уялудан, Аллаһ Тәгаләне гафу ит дип, син үзең шушы гамәлләрне эшли башлыйсың. Сүз дә әйтәсе юк. Менә шушы бер тере үрнәк күпме гамәлгә этәрә. Менә безгә дә шушындый тере үрнәк. Менә без монда яшьләр күбез, шулаймы? Безгә дә менә тырышырга кирәк, үзебезне тәрбияләп шушы аят, хәдисләр белән. Менә бездән киләчәк буынга үрнәк булырга. Безгә җитми менә шушындый үрнәк бабаларыбыз. Безгә үзебезгә шуны булдырырга кирәк. Әгәр дә шундый бабалар бар икән безнең арада, аларның кадерен белик. Әйтәм бит, менә шушы 90 яшьлек бабаларны күздән яшьләр килә, шуңхатлык. Бөтенесе зарлана, алар зарланмый. Бер качан, ничә ел инде алар белән эш итәбез, бер качан алардан зарлану сүз ишеткән юк, начар сүз ишеткән юк. Гел елмаеп кына әлхәмдүлилләh дип торалар. 90 яшьтә дә басып намазларын укыйлар, уразаларын тоталар, авыз ачтыралар халык җыеп. Шуңхатлык, менә безгә дә шундый кирәк тәрбияләнер өчен. Ярар, озын сүзнең кыскасы, менә иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үземә, аннан сезгә шушы ихласлык бирсен, шушы менә монда кыла торган изгелекләребезне Аллаһ Тәгалә кабул кылсын, шушындый изге җирләргә килеп тә инде юкка чыга торган гамәлләр кылырга язмасын иде. Һәм гамәлләребез ихластан булып, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу күрсәткәнчә хәдисләр белән, сөннәтләр белән, аның үрнәге белән булсын иде. Күбрәк тә өйрәнсәк шушы Пәйгамбәр саллаллаһу юлын, ничек ул ибадәт кылган, ничек ул Аллаһка якынайган, ничек ул бала тәрбияләгән, ничек ул гаилә корган, ничек ул гаиләдә үзен тоткан, ничек кешеләр белән шушы проблемаларны чишкән. Менә шуларны өйрәнсәк иде, шуларны өйрәнеп үзебезне шушы хәдисләр белән, шушы аятлар белән тәрбияләсәк иде, һәм ахыр чиктә инде шушы Рамазан аенда да гынаһлардан гафу ителеп, пакланып, анадан туган бала кебек өйләребезгә әйләнеп кайтырга язсын. Субханакалла бихамдик ва шадайдан ва астагфирука.